أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام الحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد المرسلين ونشكره على ما هدانا سبيل أهل الإيمان واليقين برشا مقتو همدا ألغلو لربز الله سبحانه وتعالى قبل سيد همسي يكلف عن بربز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم كم لربزن تلنن شقان دغا سلام لربز همين ده تقتوصز Salavat şerifələrimiz bulsa idi. Özbu cümğa günün hürmətləb, Allah-u Teala'nın yırtına jiyılğan müxtərəm müsülmən qardaşlarım, Əs-salamu aleykum və rəhmətullahi və barakatuh. Hər qayslarımızda Allah-u Teala'nın sələmləri, bütməz, tükənməz rəhmətləri və bərəkətləri bulsa idi. Elhamdülillah, Allah-u Teala bizge iman bilen bulekleyen, bizni Müslüman edip yaratkan, bizni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden kılgan, hem indi şuşa cümğa günün kurup, meşitke jiyılışıbızga, Allah-u Teala'ya şükürlerimiz, rahmetlerimiz bulsa idi. Qur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala ayta, ni qadar siz mina kubrak şükür qılsağız, rahmetlerinizni bildirsəgiz, şu qadar min sizge uzimnin nimetlerimni artırıp birirmin di. Allah ta'ala ul yumak bulguşu, ul bay bulguşu, her nesini kure, her nesini işite, her nesini bilip tura. Bir kimge de, hem bir nesege de muhtaç tügel. Hem indi Allah-u Teala ul bizge bahitli buluğumuzu tilip, hem indi bahitimizni Allah-u Teala din işinde urnaştırdı. Yani İslam dini ul tırmışımızın yaşayı revişi. Bu dünyaya kilgenden alıp, hem indi bu dünyadan ahiretke kuş kençe kadar nişik bizge bu dünyada yaşarga ikenligin Allah-u Teala uzunin siyikli Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkalı kursetken. İndi bir mesele var. Birincisi ul da bulsa yüreklerimiz katkan buluğu. İkincisi, kuz yaşlarımızın kibuğu. Ham üçüncüsü, kılgan gıybetlerimizden lezzet almağımız. Bir galimden sorağanlar, ey ustaz, ey galimimiz, ni işin biz namaz okuganda, Kur'an okuganda, hamide dua kılganda, bizim gözlerimizden yaşlar çıkmıyor. Ni sebeple? Galim alarga aytken, sizin yürekleriniz taş gibi katkan. Ni için sizin yürekleriniz taş gibi katkan? Çünkü siz kub günah kılasız. Kub günah kılasız. Ni için siz kub günah kılasız? Çünkü siz ölümünü iske düşürmüsüz. Ne için ölümünü iske düşürmüsüz? Çünkü siz dünyanı yaratasız. Dünyanı yaratu bütün naşarlıkların anası bulup dura. Bir vakit Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem meşitke kire ham kure kişilerinin külülerin. Hemindi Peygamberimiz aşılanıp eytken. Eğer siz ölümünü iske düşürseniz,
Әгәр сез мин белгәнне белсәгез, сез алай ук күлешмәгән булар идегез. Чөнки һәр көнне кабер үзен хакында белгертә. Мин караңгылык йорты, мин катылык йорты, мин җаза йорты һәм мин куртлар белән тулган йортты. Куранда Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фастаъиду биллаһ. Куллу нафсин заикатул маут". Менә бу аят Куранда Аль-Имран сүрәсенең 185-нче аяты булып килә. Аның мәгънәсе: һәр җан иясе нәфис үләр, үләшәк. Беребез дә калмыйбыз бу дөньяда. Баймы кеше, ярлы кешеме, патшамы, гадиме, түреме, җитәкчеме, һәр кеше үләшәк. Бу дөньяга ничек килгәнбез, шәрәк килеш, буш куллар белән, шулай ук бу дөньядан шәрәк килеш, буш куллар белән китәчәкбез. Бер нәрсәне дә үзебез белән алып китә алмыйбыз. Йортыбыз да, машина да, кием салым да, банктагы акчабыз да калачак. Нинди генә матур йортта яшәмәсәк, яшәсәк тә, безнең актык йортыбыз бу дөньяда кабер белән булачак. Каберебез безнең актык йортыбыз. Нинди генә затлы киемнәр кисәк тә, безнең актык киемебез ак тукымадан кәфенлек булыр. Нинди генә тәмле ризык ашасак та, безне актыкта кортлар ашачак. Менә шуны онытмаска кирәк. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل نفس زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة يعني قبرләрне зиярат итегез, قبرләрне зиярат итүгез ахирет хаятын хатırlатыр. Татарда шундый мақал бар: исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел. Хәмиде безнең пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям, хәмиде сахабалар шулай зиратка чыгып, шул зираттагы торучы кешеләр белән күрешеп, исәнләшеп, ягъни шундый аның айрым дугасы бар. Ассаламу алейкум يا أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية يعني مغنس مؤمنر ومسلمنر بلغان قبر أهلرنا سلام بلصن حقيقتا الله تعالى تلسى بزدى Сезгә кушылырбыз. Үзебезгә һәм сезгә Аллаһтан иминлек сорыйм. Хәмиде безнең дә зиратта ятучы кемнеңдер әти-әнисе бар, кемнеңдер әби-бабасы бар, кемнеңдер якын туганы бар. Әлбәттә без кемдер елга бер мәртәбә, кемдер елына ике тапкыр зиратка барып аларны искә төшерә. Һәм менә шушы вакытында үз-үзебезгә әйтергә кирәк: "Эй нәфсем, син дә үләчәксең. Бу кара туфрак ястына керәчәксең. Мендәрсез, ястыксыз җиргә ятачаксың. Эреп, ширеп туфрак булачаксың. Монда ятканнар да кайчандыр синең кебек үк яшәделәр. Алар да савап яки гунах эшләделәр. Бүген исә савап эшләгәннәр бүләген алды. Гунах эшләгәннәр исә шул кара туфрак астында газап чигеп, җаза күрәләр.
Син дә дөньядагы эшләрең өчен берәм-берәм җавап бирәчәксең. Үзеңне гынахлардан арындыр. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اكثر ذكر الموت احبه الله تعالى الله تعالى هر دائم өлемне хатırlаган кешеләрне сөя. Хамиди Госман исемле халиф булган радийаллаху анху ул кабер янында, кабер алдында турганда шул кадәр елаган. Хәтта аның сакалы юшләнгән иде. Шундый хәлгә җылаган ул. Хәмине аннан сораганнар: "Я Усман, син безгә җәннәт, җәһәннәм турында вагыз сөйләгәндә шул кадәр еламыйсың? Ничек син шушы кабер янында елаган кебек?" Шуннан соң Госман әйткән, радийаллаху анху: "Кабер ул ахиретнең беренче баскычы. Ничек бу баскычны кеше үтә, шулай ук аның дәвамы булачак." Хәмине сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям һәр намазда ат-тахият, салават укып бетергәннән соң шундый дуа кылган: "Аллаһумма инни аузу бика мин азабил кабр ва мин азаби джаһаннам ва мин фитнатил махья вал мамат ва мин шарри фитнати масихид дджал." Мәгънәсе: "Эй Аллаһ, дөреслектә мин сиңа кабер газабыннан, Җәһәннәм газабыннан, яшәү белән үлем фитнәсеннән һәм Мәсих Дәҗҗал фитнәсеннән сыенам." Һәм Пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Мин күрмәдем шундый авырлыкны, шундый начар күренешне шушы кабердәге булган Бер кайда күрмәдем шуны начар күренешне. Әгәр кешеләр шуны күрсәләр, үзләренең якыннарын, туганнарын җирләмәсләр иде. Куркырлар иде. Һәм безнең менә бабай әбиләребез сөйләделәр: "Әгәр инде хайванның теге курсагы теге нитабитендә газлар белән тула, шуннан соң нишләр иде? Алып баралар иде зират янына. Һәм аны зират яны китергәч, хайван куркып, куркуыннан газлар чыгара-чыгара, хәтта аның бәвеле канга әйләнә иде. Шу кадәр курыккан хайван. Чөнки кешедән һәм җиннәрдән башка бөтен шушы мәхлукатлар ишетәләр шушы кабердәге булган газапланучы кешеләрнең тавышларын. Бик куркыныч хәл. Менә нинди мәсьәлә безне көтә киләчәктә. Беренчесе ул да булса үлем фәрештәсе, икенчесе ул да булса кабер, өченчесе ул да булса сират күпере, ягъни кыямәт көне, һәм инде дүртенчесе җәһәннәм. Менә нәрсәдән безгә борчылырга кирәк, фикерләргә кирәк, онытмаска кирәк, һәм бер-беребезгә шуны исенә төшерергә кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәстәгъизу биллаһ ва зәккир, фа инна зикра танфа'ул муъминин." Ягъни, әй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, исенә төшер. Вагъазла кешеләрне. Чөнки искә төшерү, вагъазлау кешеләргә файда китерә. Файдалы. Әйе, менә телевизордан ачып карасак, рекламаны һәр көнне 5-10 тапкыр кабатлап торалар. Шулай бит инде. Ә без үлемне кайчан искә төшерәбез? Әле безнең үләргә ниятебез дә юк. Теге бер
кеше сөйли, хаш кылам икән. Исрим, эй Раббым, менә шушы изге җирләргә барырга миңа насип иттең. Инде шушында үләргә миңа насип ит дип, ләкин быел гына түгел. Әйе. Ул әзер үләргә, шунда барып, хаҗга барып, ләкин әзер түгел. Безнең айырмабыз нәрсәдән сахабалар белән? Сахабалар әзер булганнар. Әзер булганнар. Шуның өчен аңа хастарын күргәннәр. Изгелектә узара ярышканнар. Әгәр әйтсәләр безгә, беребезгә сиңа бер сәгать калды. Кая анда эш турында, хатын турында уйлау. Бер сәгать калды бит яшәргә. Тизрәк аны изгелектә үткәрергә. Бер сәгать булса да мәчеттә булырга. Ә имам бер якка сәлам бирә, икенче якка сәлам бирә, мәчетнең яртысы халкы юк. Тәсбих хайта башлый, бөтенләй әзе кала. Шу кадәр нәрсәдер безне анда көтә. Ә күбрәк мәчеттә булырга. Әзме булса да зикерне күбрәк арттырырга, Коръәнне алып укырга. Кем безгә аны кымашаулый? Барыбызда үзебездән тора бит, мөхтәрәм җәмәгат. Күбрәк изгелек кылырга, күбрәк ахирәтне искә алырга. Шул хакта уйлансак, фикерләнсәк, һәм инде менә ничек булса да тырышырга кирәк. Безнең йөрәкләребез йомшарсын өчен, күзләребездән яшьләрне чыгару өчен тырышлык куярга кирәк. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Сезнең йөрәкләрегез күгәрә, тутыга, суда тимер күгәргән тутыган кебек." Сахабалар сораганнар: "Я Расулулла, ничек итеп йөрәкләребезне пакларга була?" дип. Пәйгамбәрбез аларга: "Күбрәк үлемне искә төшерегез һәм күбрәк Куръанны укыгыз." Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Мин сезгә ике вагызчы калдырам. Беренче сөйли торган, беренче икенчесе сөйләми торган. Беренчесе ул да булса, сөйли торган ул да булса, Куръан Аллаһа Тааланың китабы, икенчесе үлем." Әлбәттә, үлем бу үлем мәетне күргәндә кеше бераз әзме булса да уйлана, фикерле, карале. Әгәр дә бигрәк тә аның яшендә булса, дусты булса, кардәше булса, уйлана башлый, әзме булса да уйлана башлый, фикерле башлый. Минем дә үләсем бар, мин дә ахирәткә күчәсем бар. Һәм инде менә елавыбыз Аллаһа Тәгаләдән куркып бик файда китерә. Менә без җәй көне ничек көтәбез яңгырны? Яңгыр яуга шу кадәр рәхәтләнәбез. Һава чистарына, ширәм барлыкка килә, чәчәкләр үсеп чыгалар. Бөтен хайваннарга, кешеләргә, бөтен нәрсәгә файдасы бар. Менә шулай Аллаһ каршында елавыбыз да аның да бик нык файдасы бар, мөхтәрәм җәмәгать. Җәһәннәм уты кагылмас шул кешегә, кемнең, ягъни күзләреннән Аллаһтан куркып яшьләр төшсәләр. Теге бер кеше әйтә: "Әгәр елаумыйсың икән, ал суган суганны нит күзләренә. Шулай булса да җылап кара Аллаһ каршында. Әгәр чыкмый, әлбәттә чыкмый ул. Чыга бара булмый бит инде күз яшен." Укба ибн Амир радийаллаһу анху пәйгамбәребездән сораган: "Нинди кытылу юлы бар?" Пәйгамбәребез аңа: "Телеңне тый,
Өйдән чыкма, һәм гынахларыңны искә төшереп йыла. Менә нинди әйтте Пәйгамбәрбез, мәгънәле, кыска мәгънәле һәм тирән эчтәлекле. Телеңне ты, кешене нәрсә күбрәк харап итә, шул тел. Теләсә нәрсә әйтәбез, кирәкме ул, кирәкмиме ул, кирәкмәгән сорау бирәләр. Кирәкмәгән сорау бирәләр. Үзенә файдасы булмаган сорау бирәләр. Кешене гаепләргә, кешене сүгәргә, кеше батырчылык итә, ә үзен хисап итәргә кешенең вакыты юк. Гумар ради Гали радийаллаһу анху әйткән: "Бу дөнья белән ахирәт белән нинди айырмасы? Бу дөньяда гамәл кылып була, ләкин аның хисабы булмас. Ә инде ахирәткә күчкәч, анда гамәл кылып булмас, ләкин анда хисап булачак. Хисап булачак." Менә шундый форсат мөмкинлек бирә безгә Аллаһ субханаһу ва тааля күбрәк изгелек эшләргә. Менә ничек күркәм җомга көннәрендә мәчетебез шулай бит, халык белән тулгачтыннан. Әгәр 5 вакыт намазына шулай җыелсак, менә 5 вакыт намаз. Әгәр бердәм булып тормышыбызны алып барсак, менә нинди җиңеллек булачак иде. Бер бармак белән бер нәрсә дә эшләп булмый. Ә 5 бармак ул инде кул, ул йодрык. Аның белән шиләк тә күтәрәсең, балта да күтәрәсең, күп хезмәт башкарырга була. Менә шуның өчен без бердәм булганда гына, бергә булганда гына Аллаһ Таала безгә җиңеллек, үзенең рәхмәтен, ярдәмен насип итәчәк иншааллах. Ни өчен? Җәмәгать намазы ялгыз ялгыз укыган намазыннан караганда 27 мәртәбә саваплырак. Җәмәгать намазы ни өчен? Чөнки без намазны җәмәгать белән укыйбыз. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям динне дә, дөньяны да сахабалар белән бергә алып барган. Шуның өчен Аллаһ Таала аңа тулы ярдәм биргән. Әгәр без дә динне дә, дөньяны да бергә алып барсак, Аллаһ Таала безгә дә иншааллах үзенең рәхмәтен һәм инде тулы ярдәмен насип итәчәк. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр кайсыларыбызга да шуның хакында уйланырга, фикерләргә, онытмаска кирәк. Дөньяга алданмаска кирәк. Бу дөньяның бәясе сынган канатының, ширкенең сынган канатына да тормый икән. Менә без о аптырап китәбез, өйгә карап, машинага карап, кызларга карап. Ләкин бу дөньяның бәясе менә шундый. Ширкенең сынган канатына да тормый ди Пәйгамбәрбез. Безгә уйларга, фикерләргә, исенә төшергә кирәк җәннәт турында. Җәннәт хакында 10 мәртәбә ким Ихлас сүрәсен укый, Аллаһ Таала ул кешегә җәннәттә сарай тизи. 10 мәртәбә Ихлас сүрәсен укыган өчен Пәйгамбәрбез әйткән: "Ким телким кимнең сезнең арагыздан һәр төнлә Коръанның 3-тән 1-ын укыярга халыгы бар." Бер сахабалар әйтә: "Кая безнең халыбыз булсын? Бер төн эчендә Коръанның 3-тән 1 өлешен укып чыгарга." Пәйгамбәрбез аларга: "Ким кул хуаллах сүрәсен укый, Коръанның 3-тән 1 өлешен укып чыккан шикелле була. Әгәр инде Ихлас сүрәсен 3 тапкыр укыса, Коръанны тулысынча укып чыккан шикелле булачак." Инде Аллаһ субханаһу ва тааля безгә тулы иман бирсә иде, безгә һидаят бирсә иде, үзе безгә, балаларыбызга, оныкларыбызга, туганнарыбызга, күршеләребезгә, бөтен дөньядагы булган кешеләргә Аллаһ тааля тулы дин буенча яшәргә насип әйләсә иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.